Захит Мәхмүдинең адымнары һәр вакыт ышанычлы яраткан баш киеме эшләпә уланы 18 ел дәвамында салмаган. Берсеннән-берсе матур эшләпәләрне төрле илләрдән алып кайта торган була. Дуслары аны кичкенәдән гадел иде дип искә ала, хыялланырга яраткан. Bizden inanı üzere fantastik eserler yazganlar kuledir de indi bizden xiyali diye bir dedi. Evmine xiyalinin şemmenleşine tırmışqa uçratıran kişisi. Biz özümüz gadette kübü biz xiyallarına bize şunun bile kola, bizden xiyallarımız tırmışqa uçratıran işe. Evlerini başına kilse, ikinci günge tırmışqa uçra başıdır. Yazучының тәмук шәшәге Акбулыт, Әші балан, Елап ағаш дип аталган һәм башка китапларын укучылар яратып кабул итте. Менә миндә шәхсән цензура дигән нәрсә юк. Менә мин нәрсә уйлыйм, мин шуны язам. Миндә цензура һәр барлыкка килә алмый. Чөнки мин менә шушы илдә софийләр исә башлагач, әйтәсе килгән сүзләремне инде язып калдырдым. Захит Мәхмүди радиода, газета, журналларда эшләгән, заманында телевидениедә чырдаш тапшыруын алып бара. Мәхмүд фильм киностудиясын оештырып, улы Фәнис Камал белән фильмнар төшергән иде. Картиналары төрле елларда Казанда узган Мөселман киносы фестивалендә күрсәтелеп, тамашачыда зур кызыксыну уятты. Яшьтән үк Салават күпере иҗат берләшмәсендә бергә йөрдек, бергә йөргән вакытта ук һәрберебезнең мәкаләләрен язган хәлдә беребезгә күрсәтеп, укып, төзәтмәләр кертеп. Милләтпәрвәр 4 төрле гәҗит нәшр иткән, аны һәрчак татар халкы язмышы борчый. Хәтта 91 елны 40 градуслы истедә Ирек мәйданында ашлык вакытында тордык. Фәүзия Бәйрәмова белән Зәки Зәйнуллина белән. Берничә ел элек Кукмара районы Манзара авылында ул экзотик зоопарк булдыра. Хайваннарны яраткан. Шуңа да яныннан бер вакытта да бала чага өзелми. Захит абыйга рәхмәт. Безнең балалар бөтен кеше дә белә, безнең чит илгә дә чыга алмыймы. Балалар өчен, олылар өчен дә зоопарк өчен экзотик хайваннар күрсәтеп, аның газетлары бик яратып укыйлар. Олылар да, яшьләр дә. Гаиләдә яраткан ир балалары өчен ныклы терәк була. Әти миңа үзе дәген бер шундый сорау бирде. Улым, нигә безнең бөтенесе дәген менә нахаду хәл ителә? Алдан менә нәрсәдер әзерләп куясың, план буенча бармый. Математик үзең әйтәсең бит, без бит бүреләр нәселеннән. Бүрене тәпии туйдырды дип әйтәләр инде. Чабабыз. Шуңа күрә әти һәр вакытта да семейный стратег. Буларга өйрәттем. Хуш сау бул. Миңа хатымның шундый сүз әйткәне бар. Картым, әгәр дә син җүләр белән яшәмәгән булсам, миңа бу дөньяда яшәүнең мәгънәсе дә кызыгы да булмасы иде. Бер тыныч кына, яхшы гына кеше белән яшәсәм дип. Мин сине җүләр булган өчен яраттым диде, әйме? Кирәк чакта менә атны үргә куйган шикелле кудың кызуладың. Үзеңне ашыктым. Ашыктı, necegedir aşıktı, aşkındı. Vakıtı bitkenini bilip aşkından. Minbarında korkmuşu, ilkinle bir yaşadıydın. Rahmet, benim direğim buldun. Direğli bir yaşadım. Nıkmağanam buldun, rahmet korktum. Захит Мәхмүдине Кукмара районы Манзара авылында җирләделәр. Аңа нибары 61 яшь иде. Кукмара районыннан Руслан Сындинов, Алмаз Яддинов, Яңа Гасыр каналы.